Исәнмесез, эфирда татарлар тапшыруы. Мин Эльвира Хөснетдинова, сезне сәламләргә бик шатмын. Бүген безнең программада Ульяновскида ана теле укытучылары форумы узды. Нигәсен безнең балалар үзенең ана телен әйләнгесе киләми. Шул вопросны белмәклебез атасына, анасына. Рамазан айы дәвам итә, Ижаудан видео язма. Күп кешеләр киләр гаиләләр белән. Әтиәннеләре килә, дуслары килә. Кайберләре хәтта булай әйтәләр. Без ярый әлме шундый урын бар безнең Рамазан аенда бергәләп ай буе бергәләп чырашабыз дип әйтәләр. Татарстанның Биектау районы Ямаширмә авылында мәдәни тормыш. Беренче театрны куярга булдык. Балаларны шулай куяслары килә. Аналары, аталары шундый булганга, балалар да бик актив театрга. Апай кайчан куябыз инде, әзерләнәбез мә инде дип йөри башлар. Флешка, рэп һәм мәхәббәт. Татар театры сәхнәсендә беренче рэп опера. Bu ittifak turunda değil, gümmen. Bu bizden buğun, bizden ezek yaşaraklar turunda bir şayartu rəvişində qabul etmək gerektir belki. Ульяновский өлкәсе мәктәпләрендә 12305 татар баласы белем ала. Ни кызганыч, шуларның нибары 4800 генә татар телен дәресләрдә, түгәрәкләрдә һәм факультативларда өйрәнә. Бу саннарны өлкәнең елга бер тапкыр уза торган татар, чуаш һәм мордва теле укытучыларының төбәк форумында җиткерделәр. Ана теле укытучылары җыенында яңгыраган башка фикер тәкъдимнәрне бу төбәктәге хәбәрчебез Рамис Сафин тыңлап кайтты. Быел Мәгариф һәм фән министрлыгы безнең татар теле укытучыларына зур бүләк ясады. Алар татар теле дәресләрендә куллану өчен әсбаплар кайтардылар. Менә мондай әсбаплар безнең мәктәпләргә инде 30-35 еллап кайтмагандыр. Алар шул кадәр шатландылар укытучылар һәм үзләренең зур рәхмәтләрен җиткерәләр. Шуннан да Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы моңа кадәр ел сайын төбәкләрнең бар тик дәресләр һәм методик кулланулар белән генә тәкъдим итә иде. Узган ел Казан төбәк мәктәпләрен диварларга элмә кулланмалар, татар рәссамнарының репродуктив эшләрен, татар тел дәресләре өчен һәр төрле таблицалар бүләк итте. Әлеге вакытта әлегенә килде. Татар язучыларының рәсемнәре, алфавит һәм таблицалар бик яхшылар итә, татар теленә кулланмалар. Бу көнне Казанның кыйммәтле күчтәнәчләрен форумга килүче һәр татар теле укытучысы да үз мәктәбенә алып китте. Бер карасаң, балаларга татар телен укыр һәм өйрәнер өчен барлык шартлар да тудырылган. Укытучылар да бар, дәреслекләр дә җитәрлек. Бар тик ата-аналарның аңнагына барып җитеп булмый. Татар аталарын, аналарын, балалары белән бергә уздырмак килебез шундый җыелыш. Шул вопросны күтәрмәкелебез как раз. Нигәсен безнең балалар үзенең ана телен әйләнгесе киләми. Шәһәр мәктәбендә татар теле укыту буенча 30 еллар артык бай тәҗрибәсе булган Россиянең атказанган укытучысы, Ульян шәһәренең 28нче мәктәбе директоры Әсхат Фәизов хәзерге чорда татар телен укыту нык авырлашты ди. Әлеге мәктәптә укучы 200дән артык татар баласының нибары 120 ишегенә татар телен туган телен дип язган. 1 сентябрьгә электрик уздырабыз собрание иде. Шул собраниедә чакырабыз инде татар халыкны, кемнең баласы безнең школга укырга инде. Аларга убеждаем, чтобы алар өйрәнсеннәр татар телен. Ну, беренче класска баралар әле. А вот күчкә чиндә 5нче класска, 6нчы класска уталар наоборот китә баралар. Шәһәрдә генә түгел, бүген саф татар авылларында да балаларның үзара аралашканда рус телендә сөйләшү дә зур проблема булып тора. Әйтегез әле, балалар дәрестән чыккач, тәнәфестә, урамда нинди телдә аралашалар алар? Авылыбыз татар авылы, татарлар гына яши, күбесе татарлар яши һәм алар һәр вакытта тәнәфестә дә, урамда да, балалар уйнаганда да берче татар телендә генә сөйләшәләр. Татар телендә дә аралашалар, рус телендә дә аралашалар, безнең арабызда рус балалары да укый. Моннан берничә ел элек татар балалары күпләп укый торган мәктәпләрдә ана теле кабинетлары һәм төбәкне өйрәнү музейларында булдырылган иде. Бу Ульяновскийның 64нче мәктәбенәге татар конкурсы музее. Самовар һәр татар йортында иң кадерле әйбер булып саналган. Ул һәр өйнең түр башында торган, нинди дә бәла-каза чыккан очракта да иң беренче самоварны өйдән алып чыга торган булганнар. Бу мәктәптә быелгы уку елында 842 бала укый. Шуларның 197се татар милләтеннән. Шуңа күрә дә киләсе уку елында монда саф татар сыйныфы ачарга ниятлиләр. 2нче елга ата-аналар теләге буенча җыенабыз, беренче татар классы ачарга. Ул класста татар балаларына укый. И ул дәресләр барысы да татар телендә булачак. Форумны ачу тантанасында өлкәнең Мәгариф һәм тәрбия министры урынбасары Ирина Киселева туган телләрне саклау ата-аналардан торса, укыр өчен шартлар тудыру министрлыктан тора дип белдерде. Вопросы сохранения и поддержки родных языков имеют, конечно же, приоритетное значение.
Ана телләрен саклау безнең өчен беренче чираттагы төп бурычыбыз. Милли мәгариф системасын җайга салып, Ульяновск өлкәсендә яшәүче халыкларның телләрен һәм мәдәниятен өйрәтү министрлыкның бер эш тармагы булып тора. Бүген Ульяновск өлкәсендә татар телен укыту мәчетләр белән бергә шәһәр китапханәләрендә дә оешкан, якшәмбе мәктәпләрендә дә алып барыла. Шундый яхшы эшләп китте, 2нче ел инде, 2нче класс формасында 15 бала йөри. Шулай укуга кул тотынып кына каждый якшәмбе көнне үткәрәләр. Сүз дә юк. 1000 еллык тарихы, мәдәнияте һәм әдәбияты булган милләтнең телен мәчет китапханәләрдә укытып кына саклап калып булмый. Ләкин ни эшләмәк кирәк? Күп милләтле Россиядә бүген вазгыять шундый. Бер генә милләт бөек тә, бер генә тел кирәк. Татар теле бар тик татарга гына кирәк. Шуны истә тотты. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, татарлар. Гадәттә сәхәрне һәр кем өендә үткәрсә, ифтарга җәмәгать белән булырга тырышалар. Ижауның 3 мәчетендә дә моның өчен уңайлыклар тудырыла, табыннар корыла. Кемнең йорты кайсы мәчеткә якын, шунда бара ала. Чыгымнарны мөселманнар үзләре каплый. Рамазан ае дәвамында ифтар мәҗлесләре дәвам итә. Шул турыда үз хәбәрчеләребез әзерләгән сюжетны карагыз. Татарны язмыш җилләре кайда гына атмасын, ул динен сакларга тырышкан. Ижауда беренче мәчет 180 еллап элек салына. Ислам тыелган елларда манарасы киселә, әмма мөселманнар йөрүдән туктамый. 1996 елда 2 катлы яңасы ачыла. Җәмигъ мәчетендә Рамазан аенда аеруча җанлылык хөкем сөрә. Биредә көн сайын ифтарга 500 кешегә ризык әзерләнә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә без шулай ифтарга әзерләнәбез 7 кеше. Бөтен кызлар да шундый әһәмият белән тырышалар. Бөтен тәмле ризыкларны әзерләйбез, әлхәмдүлиллаһ. Шилар, ашлар пешерәбез, тыкмачлы ашлар пешерәбез, солянкалар пешерәбез. Сәгать 10 киләбез инде монда. Иратларга, хатын-кызларга табын аерым залларда корыла. Удмуртия мәчетләренең хәзер барысында да диярлек ифтар мәҗлесләре өчен шартлар тудырылган. Ифтар 3 мәчеттә. Тагы өстәмә 2 кафе эшләй, 2 качагында 3 ифтарлар белән шулай әзерләйләр инде. Аннан соң ял көннәрдә инде 20ләп гаиләдә ифтарлар уздырыла башлар була инде. Таравихларга инде барыбер мәчеткә киләләр бөтенсе дә. Күп кешеләр киләр гаиләләр белән. Рамазан игелекле эшләргә бай ай. Хәер, мөфтият бу уңайдан ел дәвамында юнәлешле эш алып бара. Әйтик, күп балалы гаиләләргә авыр хәлдә калып икеләнү алдында торган булачак әниләргә ярдәм йөзеннән тормыш җибе исемле проект гамәлдә. Бу ифтарга аны тормышка ашыруда ярдәм итүче министрлыклар, иҗтимагый оешмалар вәкилләре, табиблар, волонтерлар чакырылы иде. Алар мөфтиятның балаларга белем алуга, һөнәр сайлауга, спорт белән шөгыльләнүгә тудырган шартлар белән таныштылар. Түгәрәкләр, секцияләр Рамазан ае сәбәпле туктап тора. Аннан соң дәвам итәчәк. Бу изге айда балалар әти-әни, әби-бабалары белән ифтарга килә, таравихка кала. Бер машина киләбез шулай җыелышып күршеләр белән. Шулай йөрибез. Мөселманнар ахшам намазына җыела башлыйлар. Өлкән буын бүгенге шартларга куана. Мәчетләр иркен, заманча. Балаларга да курыкмыйча кичкенәдән дини тәрбия бирү мөмкинлеге бар. Алар да олылар белән бер сафта гыйбадәт кыла хәзер. Булдыра. Түзә алганча ураза да тота. Менә минем зур улым, ул анырга 8 яшь, ул әзрәк тота. Көн сайын берничә сагать. Шулай ураза тотырга Елене. Ифтарда һәр өстәл өчен җаваплы кеше бар. Тахир Гатауллин мәчеттә кизү имам вазифаларын үти. Ифтарлар башланганнан бирле күп еллар шулай аш бүлә. Табында барысы да җитәрлек булуына кайгырта. Саваплы эш дип ихлас күңелен биреп башкара. Әлхәмдүлиллаһ, яшьләр дә күп бирә башладылар. Бик күп яшьләр. Ифтарларга да киләләр. Таравих намазларда бик яшьләр күп. Әлхәмдүлиллаһ. Уразаларыбызны Allah sevmemizse selametlik tozalığından tutup bitirge, oradaki gayetlerine, kurban gayetlerine meşterimizge kilip, belemlerimizni meşterimizde uydurgan nokta bitsin. Әйтүебезчә, Җәмигъ мәчетендә ифтарда көн сайын 500 кеше ризыклана. Чыгымнарны мөселманнар үзләре күтәрә. Уразада булучыларны ризыкландырырга теләүчеләр бар һәм күп. Ифтарда һәр кем тәртип саклый, бер-берсенә хөрмәт белән карый. Ифтардан соң табыннарны җыештырырга булыша. Burada kıyın tuğul yürütürler, bilmeyen kişi yürütürler. Meşitke jüreyim, bir zigar yıllap. Kuptandan jüreyim. Başta okudum. Harflerge okuduk. Andan namazga okuduk.
Аннан Коран укыйбыз, әкрен шулай. Ифтардан соң күпләр тәрәвихка кала. Җәмәгать белән бер булып укылган намазның савабы 27 мәртәбә артык диләр өлкәннәр. Изге айда бергә, бердән булуларына куаналар. Ижаудан Нәзир Нигъманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Татарстанның Биектау районы Ямаширмә авылында мәдәни тормыш. Беренче театрны куярга булдык. Балаларны шулай куяслары килә. Аналары, аталары шундый булганга, балалар да бик актив театрга. Апай кайчан куябыз инде, әзерләнәбез мә инде дип йөри башлар. Флешка, рэп һәм мәхәббәт. Татар театры сәхнәсендә беренче рэп опера. Бу иттифак турында түгел, гомумән, бу безнең буын, бездән әзрәк яшьрәкләр турында ниндидер бер шаярту рәвешендә кабул итәргә кирәктер бәлки. Без кабатланмас гырыф гадәтләре, йолалары, бай мәдәнияте булган моңлы, җырлы халык. Ямаширмә үзешчән артистлары бу фикерне ачык дәлилли. Татарстанның Биектау районында урнашкан Ямаширмә районда үзенең халык театры булган бердән-бер авыл. Ул гына да түгел, Солада ансамбльләрдә гөрләп эшли. Аларда төрле буын вәкилләре катнаша. Иҗат итәр өчен шартлары да бер дигән. Хәзер барысына да үзегез инанырсыз. Юлыбызны мәктәптән башладык, майлы шүлмәк тышыннан билгеле диләр. Безне Фаида ук Асылташ курайчылар ансамбле каршы алды. Әлеге уку йортының максаты белем бирүдән тыш балаларны төрле юнәлештә үстерү, талантларын ачу. Гомумән бу укучыларга гына кагылмый. Илүсә Калимуллина Ямаширмә мәктәбендә инде 37 ел математика укыта. Шул ук вакытта шахмат һәм вокал түгәрәкләрен алып бара. Бер дигән итеп гармунда уйный. Математика фәне һәм җыр, алар бер-берсенә ничек бәйләнгән? Кечкенәдән минем әтием дә уйныйдыр. Аннан соң бабайларым да уйнаган, шулардан күчкәндер инсәлет. Авылда мәктәп тарихы 1903 елдан башлана. Менә бу бинадагы белем йорты 1978 елда ачыла. 2022 елда биредә төзекләндерү эшләре узган. Барлык җиһазлар яңартылган. Мәктәптә 158 бала белем ала. Без 6 авылдан балаларны кабул итәбез. 24 укытучы эшли. 24 укытучы да безнең югары белемле. Алар безнең үз җирлегебездән чыккан укытучылар. Әлегә укытучылар җитә, ләкин өлкән буын мөгаллимнәре күп. Киләчәктә рус теле, физика, химия укытучыларына кытлык булырга мөмкин ди мәктәп җитәкчелеге. Безнең Ямаширмә мәктәбе ул татар телендә укытыла торган татар мәктәбе булып санала. 2014 елдан без әле милли үзәктә булып торабыз. Татарча укыту буенча Мәгарифне үстерү институтыннан стажировкага килгән укытучылар бездә дәресләр карап, тәҗрибә уртаклашып китәләр. Татар теле дәресләренә 3 сәгать бирелгән, әдәбият дәресләре кызганычка каршы кимеде 1 сәгать. Мәктәбебездә татар балалары, Ямаширмә авылы татар авылы, ләкин күрше югары Ия, Камай авылларыннан рус балалары килә, шунлыктан рус классларыбыз да бар. Димәк, татар телен алар рус балалары буларак укый торган классларыбыз да бар. Ямаширмәдә балаларны тәрбияләүгә ныклап алынганнар. Мәктәп белән мәдәният йорты кулга-кул тотынып эшли. Бу бина эчендә безнең бүгенге секендә библиотека эшләп килә, авыл советы җирлеге үзенең эшчәнлеген алып бара, и фельдшер акушерлык пункты урнаштырылган. Безнең үзебезнең халык театры эшләп килә, балалар театры, фольклор ансамблебез бар, и тагын шуңа кушылып 10 түгәрәк эшләтәбез. Ул ясап торган бер бик матур бакча. Бакчаның кыймасы булган ди таштан, сирмәң агачтан сигә. Балалар өчен күңелле балачак фольклор төркеме 2014 елда оешкан. Бер төркемне инде үстереп чыгарганнар. Һәм инде булар безнең икенче төркем балалар. Бүгенге секендә шушы төркемдә күңелле балачак төркемендә бөтенесе бергә 46 бала исәпләнә. Алын алысыз, микән телен алысыз, микән урталарга чыгып сәгать көне алысыз икән.
Балалар барысы да Ямаширме авылыныкы. Иң кичкенәсенә 5, иң улысына 13 яшь. Репетицияләр атнага 2 тапкыр уза. Нинди дә булса чаралар алдыннан көн саенда була икән. Әти-әниләргә, авыл халкына зур рәхмәт, оештыру эшләрендә һәр вакыт ярдәмгә киләләр ди Лилия Хәмидуллина. Балалар, сез бик матур итеп татарча сөйләшәсез. Сез өйдә дә шулай татарча сөйләшәсезме? Яратасызмы татарча сөйләшергә? Иң яраткан җырыгыз? Яшьләр өлкәннәр үрнәгендә тәрбияләнә, күмәк чыгышлар ясыйлар. Шияләр ансамбле 2011 елда барлыкка килгән 15 кешедән тора ул. Бик күп җирләрдә чыгышлар ясыйбыз. Үзебезнең районда гына түгел, республик күләмендә дә чыгышларыбыз бар. Дипломнарыбыз да бик күп. Балкыш фестивалендә менә ветераннар булгач, Балкыш фестивалендә катнашып киләбез. Ансамбльнең үз гармончысы да бар. Ринат Гыйлметдинов шушы авыл егете. Биектауда яши, авылга репетицияләргә һәр даим килеп йөри. 5 яшьтә уйный башлаганым Итальян гармонында. Монда 8 ел мәктәп бетердем. 7 класстан җыри башладым авыл яшьләре белән концертлар куеп. Хоронка гармонда аккомпанировать итеп, шуннан биле гармон кулдан төшкәне юк. Ямаширме районда үзенең халык театры булган бердән-бер авыл да әле. Биредә театр 1988 елдан бирле эшли. 2002 елда алар халык театры исемен алалар. Артистларга килгәндә 12 кеше. Шунсы мөһим. Артистлар киләчәкне кайгыртып эшли. 2009 елда балалар театры да ачканнар. Халыкны ел саен яңа спектакльләр белән шатландыралар. Быел Алла теләсә Рауил Сабырның 8-ле бию дигән комедиясын әзерлибез. Менә март аенда күрсәтергә җыенабыз инде. Менә быел балаларныкын хәзер шушы киләсе атнага күрсәтәбез. Алар белән быел инде әкият түгел, беренче театрны куярга булдык. Балаларның шулай куяслары килә. Без әйтәм иштеге аналары, аталары шундый булганга, балалар да бик актив театрга. Апай кайчан куябыз инде әзерләнәбез мә инде дип йөри башлыйлар. Яратып башкарылган эш кенә үз нәтиҗәсе белән куандыра. Иң мөһиме, яшьләр әлеге үрнәктә тәрбияләнә. Шушы рухны күңелләренә сеңдереп үсә. Киләчәк сәламәт, акыллы, талантлы яшьләр кулында булырга тиеш. Үз халкын, үз туган телен яраткан, кадерләгән кешене башкалар да кадерли, хөрмәтли. Biz Tatar балалары, biz горуrbыз. Гөлия Садыкова, Наил Абдуллин, Татарлар, Ямаширме авылы, Биектау районы. Татар театры сәхнәсендә беренче тапкыр рэп-опера куелды. Флешка, рэп һәм мәхәббәт дип аталган спектакльне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры тәкъдим итте. Хип-хопераның авторы Илгиз Зәйниев. Спектакль «Иттифак» дигән беренче татар рэп төркеме иҗатына багышланган. Тулырак киләсе сюжетны карыйк. Беренче рэп-операның премьерасына яше дә карты да килгән. «Иттифак» төркеме фанатлары да бар әлбәттә. Беренче татар рэп төркеме 2005 елда оешкан иде һәм бөтен татар яшьләре дөньясын шаулатты. Без күп еллар буена үзебезнең тыңлаучыбызны эзләдек. Башта беренче җырларны дусларга күрсәттек, аннары 2 елдан соң альбом чыкты. Үзенә бер төрле яңалык юл вакытта рэп стилендә җырлаучылар юк иде. Шәкүр, Иттифак шулар гына иде, шуның өчен тыңлыйк, яратайк. Бу җырлар китсә, бөтен соң кушылып җырлыйсың, сүзләрен беләсең, аблай исемнәрен әйтеп түгел. Но иң яратканы серләү хәсез. Спектакльнең беренче җырында ук әйтелгәнчә, бу зәңгәр шәл түгел инде. Тинчурин театры эксперимент ясаган. Беренче рэп-операда артистларга рэп укырга өйрәнергә туры килгән. Анда ритмны тотарга кирәк. Һәм шушы менә кыска гына вакыт эчендә аның берничә сүзе, шушы сүзне әле бит аны кеше аңларлык иттереп җиткерергә дә бирергә кирәк. Алар бит инде башкарылган җырлар, аларның инде тамашачылары, җанатарлары бар. Һәм безнең башкаруда ул ничегрәк яңгырый, оригиналга карата. Шул ягы бәлки кыенрак булыр. Булай рәхәт, без атмосферада, без материалда, без үз
образларыбызны таптык. Һәммәбездә дип әйтергә кирәк. Шешелеше, куелышы, нинди формада куярга загышлы инде без аны январдан бирле эшлибез инде. Моннан соң рэп укырга, шундый теге стилистикасына кирергә, мәсәлән, миннән яшәрәк артистлар алар андай берне рэперлар шулай киенә идеме элеккән, хәзерге рэперларны сез сүз алдыгызга китерегез, алар болай киенмиләр. Алар бүтәнчә киенәләр, теге нормаль хәлдә йөриләр дип әйтергә кирәк. Безнекеләр шундый инде, менә кепка булырга тиеш. Менә Итифак группасында да аның обложкаларында караганда бер хатын-кыз күренә, аның 3 егет һәм бер хатын-кыз, бер кыз, һәм менә шул бер кыз образын мин башкарамдыр инде. Чөнки Матура бу бары бер шундый романтик, лирик героиня, мин шундый дерзкая дип әйтик инде, бары бер башка төрле персонаж миндә. 20 ел элек танылган көйләрне яңгыратсалар да, бүгенге заман кайтавазы да бар. Криптовалюта, таткоин дигән төшенчәләр килеп керә. Алар белән Афәринов эш итә. Барысында флешкада саклый һәм чит илгә китәргә хыяллана. Вакыйгалар шәһәр читендәге районнарның берсендә бара. Монда полиция да, бандитлар да, рэперлар да, барысы да бар. Спектакльдә геройлар ачыктан-ачык. Монда мәгънә эзләмәгез. Мәгънәле спектакльләр карагыз дисәләр дә, кайбер фикерләрне тәгаенләргә мөмкин. Гади генә җырлар белән ниндидер бер музыкал гына түгел, әлбәттә монда җитди проблемалар да күтәрелә. Бүгенге көн кадагында бик актуаль булган проблема социаль шелтерләр ярдәмендә генә, мәсәлән, акча эшләү, җиңел акча проблемасы күтәрелә шушы спектакльдә. Образларның исемнәре дә күп нәрсәне сөйли. Башбаштаков, Маңнуллин, Матурова, Нишаваева, Жилбәзәкова. Аларның исемнәрен дә белмибез. Бары тик Вәли генә исемле. Һәм аның бу спектакльдә роле дә бик мөһим. Дөресен генә әйткәндә, хип-хоперның авторы һәм режиссер берләшеп гротеск аша бу тормышка, чынбарлыкка ниндидер пародия ясаганнар сыман. Безнең буын бездән әзрәк яшьрәкләр турында ниндидер бер шаярту рәвешендә кабул итәргә кирәктер бәлки. Ништер менә безнең буын, бездән әзрәк яшьрәкләр бүген көндә нәрсә белән яши? Иттифак ул без яшь чакта дип әйтергә булыр инде хәзер. Без студент чакта ул иң популяр төркемнәрнең берсе иде. Без аларны бик яратып тыңлый идек. Һәм аларның иҗаты безнең ништер яшьлегебезнең символы кебек безгә. Аның төп максаты да инде студентларны 10-11 классларны монда театрга тартырга, аларның телдә сөйләшеп, инде мәгънәсен, тирән мәгънәне салып, инде аларга шулай итеп алар белән әңгәмәгә керү. Сәхнә бизәлеше аерым игътибарга лаек. Декорацияләрне кул белән бер селкетеп кенә дә үзгәртергә мөмкин. Биюләр, җырлар, энергия, дәрт барысы да яшьләрчә. Минем өчен бу спектакль бик күңелле иде, бик кызык һәм миңа бик ошады. Бу бик мәгънәле тормыш, дип әйтим инде, тормыштан алынган сюжетлар. Монда күпләргә таныш җырлар да яңгырады. Шулай ук Иттифак төркеменең 2009 елда язылган һәм чыкмаган 3 җырын ишетергә була. Төркемнең фанатлары өчен шатлыклы хәбәр. Алар хәзер эшкәртелүдә, тиздән дөнья күрәчәк. Гомумән спектакль яшьләр өчен генә түгел, өлкәннәргә яшьләрне аңларга да ярдәмлек. Илгира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Татарстанның халык язучысы, шагыйрь Гәрәй Рәхимнең «Дәүләт теле» дигән шигыреннән өзек китерик. Татар теле дәүләт теле, дәүләте татар иле. Татар теле борынгы, аңа төрки чагында ук бөек тарих ырынды. Татар теле шигырь теле, мәзәк теле, җыр теле. Илләр гизеп йөрсен ул, халыкара билге алган 14 телнең берсе ул. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.